Алдагы сәламебез кабат зур чиркли авылына аша. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшьлек гомер бәйрәмен милләттәшебез Нурия Абдулхаковна каршылый. Аны ихластан бу гомер бәйрәме белән тормыш иптәше Рафик Яхиевич, улы Рәшит, кызы Гүзәл, кияве Гаяз, оныгы Илнур һәм барча апа-абылары котлыйлар. Сөекле хатыным, ихластан сине алтын юбилеең белән котлыйм. Яратам дигән сүземә, хөрмәтлим дигән сүзне өстәп кочакка урып алам. Теләгем сиңа тигез гомер белән 100 яшькәчә барып җитәргә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас сөюемне сөйләргә. Гафу ит, рәнҗеткән булсам, яратканым диергә. Безнең яраткан кешебез 5 балалы гаиләдә 3нче бала булып дөньяга туа. 1988 елны кияүгә чыгып, әтиебез белән гаилә коралар һәм бу дөньяга безне 2 балаларын тудыралар. Әни, бары 3 хәрефтән торган сүз, ләкин аның кыйммәте шул кадәр олы, аның дәрәҗәсе биек. Яраткан, кадерле кешем минем, әнием, кабат синең матур туган көнең җитте. Бу бәйрәмең уңаеннан сиңа ихластан хатын-кыз бәхете телисебез килә. Бала-оныкларыңның рәхәтен, хөрмәтен тыеп, безнең арабызда озын-озак яшә. Синдә ягымлы әниләр бик сирәк очрый торганнардыр. Син балам дип җан атып, оныкларым дип гомереңне багышлап яшисең. Барысы өчен олы рәхмәт, газизым. Әниләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә барыбер, тоела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле, кадерлем. Яратам сине нык сөеп, олы хөрмәт белән сөеклем. Әбекәй дип назлый оныклар, тик ашыкма әби булырга. 100 яшьтән дә артык, газизым, бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм чибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла, хәсрәтләр килмәсен. Кадерле Нурия апа, тормыш иптәшегез, бала-оныкларыгыз һәм барча туганнарыгызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз, матур туган көнегез котлы булсын. Күңелдән чыккан матур теләкләр, шатлык такайды да бу икебез бергә. Аермасын язмыш безне гомергә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда. Якты аяз булсын тормышың күгә, кояш нуры насибә тик сиңа бүген. Сагышларны онып, елмаеп яшә, йолдызларда күктән сиңа эндәшә. Күңелеңә шатлык тулсын, бәхетле яклардан, чын дусларың терәк булсын сиңа авыр чакларда.
yollarında bir köp göç kirek. Yürektegi jırını jirge taratıp, jırlıyım senin üçün, seni yaratıp. Günelene şatlık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Günelene şatlık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Tuğan kınını bügen türlü bülaklar, çana köngülden çıkan matur tilaklar. Şatılık ta kaygıda bulik biz birge, ayırmasın yazmış bizine ömürge. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun, bäxtlerine yakınlardan, cın dostlarını terek bolsun, sina avır çaklarda. Günelene şatılık dolsun,